Biz qabatdan sizning bilan sirlashik. Men Aysul Liron, psixolog Vasila Shamsivalieva, ham bizning bugungi tema künləşүү turunda Vasila. Qiziqli tema ekan. Ayda. Миңа 47 яш. Ирем бик нык көнләшә башлады. Ул ширдән ничек котылырга? Үзем хатын-кыз коллективында эшлим. Гаепсез булып ардым. Иремә дә 47 яш дигән. Димәк, монда яшьтәшләр. Инде шактый яшәгәннәр дип тәвалларга кирәк һәм башлады, көнләшә башлады ди. Ягъни күрәсең, әле гаилә төзегәндә бу проблема белән очрашмаганнар алар. Хәзер генә башланган. Хәзер генә ничектер башланган һәм әйдә менә шушы көнләшү шире турында сөйләшеп алыйк әле. Бик актуаль. Әйе, чыннан да актуаль, чөнки менә син дөрес әйттең, көнләшү шире дип. Кайбер вакытта ул нәкъ менә шир дәрәҗәсенә җитә. Әйе. Һәм бу шактый гына куркуга сала торган әйбер. Мин бик аңлыйм. Бу ханымны имеш дип язганын. Чөнки әгәр дә ул шир дәрәҗәсенә җитә икән, ул инде чыннан да көн юк дигән сүз. Андый хәлләр бар, андый гаиләләр бар. Ләкин минем дә шулай кызык язылган, ул әйткән, ирем көнләшә башлады, ничек бу ширдән котылырга? Шир ирнеке, ә безнең һәрвакыттагыча котылырга тели хатын кыз име. Монда инде ир әлбәттә үзе дә аңласа, үзе дә белсә, миндә менә шундый хәл бар әле, элек юк иде әле, моны нишләтергә икән соң дисә, монда әлбәттә ир беренче чиратта үз өстендә эшләргә тиеш, үзе белән эшләргә тиеш. Үзе беренчедән шушы проблеманың барлыгын белеп, нәрсәдә булса эшләргә тырышырга кирәк. Инде әлбәттә гаилә булгач бит инде бергә яшьләр, берничә ел һәм көнләшүнең төп объектын хатын булгач, монда инде безгә хатын-кыз яза. Ничек тырышырга, ничек китергә икән моннан дип әйтәм. Шушы ул бит инде һәр вакыт, димәк, аны көн саен, минут саен бәлки эзәрлекли. Син кайда, син нишлисең? Тагы нәрсә эшләгән, ягъни монда инде тыныч тормыш бетте дигән сүз. Әйе, төрлечә булырга мөмкин. Әлеге дә баягы без контекстны белмибез. Кай вакыт көнләшү, ул бит дөрестән дә һәр вакытта да синең телефоныңны тикшерү, яисә һәр вакытта да синең кайда булуыңны сынап тору, бер кайда да җибәрмәү. Әйе, сине бер кайда да җибәрмәскә мөмкин ул име. Ир кеше яки хатын кыз ике якта көнләшергә мөмкин бит. Инде кай вакыт көнләшү җиңелчә генә дә булырга мөмкин. Мәсәлән, кара әле, син бүген шундый матур киендең, әллә берәрсе янына барасыңмы, әллә эшкә син дисә, әйе, көнгә бер генә шундый әйтсә, бу инде җайлы гына теге, ничек дип әйтим, кирсенчә кәефне күтәреп җибәрергә мөмкин. Әйе. Көнләшә димәк ярата дип уйлыйсың. Инде патологик характер алганда, анда инде яратуга караганда, монда ярату хәтта көнләшү дигән зур бер хис юк дип әйтер идем мин, ләкин көнләшү ул берничә төрле еш кына бер-берсенә каршы килә торган хисләр өйрө. Ниндидер шундый бер хисләр катнашмасы дип әйтер идем мин. Анда нәрсә булырга мөмкин? Үз-үзеңә ышанмау булырга мөмкин. Анда булырга мөмкин курку хиссе. Анда шул ук вакытта булырга мөмкин ярату хиссе. Кайберәүләр әйтәләр, мин бит сине яратам, шуңа күрә көнләшәм дип әйтергә мөмкин. Анда булырга мөмкин ниндидер эч пошу хиссе, тревога дип әйтер идем мин аны. Анда булырга мөмкин шулай ук ниндидер көйүнүч хиссе. Менә ниндидер шундый аңлашылмый торган хисләр өйрө. Һәм беренче чиратта мондай көнләшү белән күзгә күз карашабыз икән, көнләшү барлыкка килә икән, безгә аерырга кирәк менә бу көнләшү дигән хиснең берничә өлешен. Ни өчен көнләшә кеше беренче чиратта? Аның нигезе булырга тиеш. Әйе. Мәсәлән, ул курка. Бик каты курка, үзем генә калырмын дип курка. Мәсәлән, аның тормыш иптәшен яисә бардагы шушы сөйгән ярын кем дә булса үзенә каратыр, алып китер, гаилә таркалыр дип тә куркырга мөмкин. Бу куркуның да бит үзенә күрә нигезе булырга тиеш. Ничек андый курку бар? Бер караганда андый курку булырга мөмкин, әгәр дә синең андый тәҗрибәң бар. Әйтик, кайчандыр сине кемдер ташлаган, әйтик. Әйе, алай да булырга мөмкин. Һәм ул сиңа анда хыянат иткән. Һәм менә бу курку синең икенче мөнәсәбәтләреңә дә күчә, һәм син көнләшә башлыйсың. Ләкин бу очракка туры килми кебек, чөнки мәсәлән, конкрет бу очракта әлеге көнләшү хисе бит ул менә шушы моментында башланган. Димәк, инде монда инде беләсеңме, яшь белән дә без әлбәттә нечкәлекләрен белмибез бу ситуацияның. Бәлки ул чынлыкта бик каты көнләшми, бәлки хатын бу ханыма шулай тоела гынадыр да, алай да булырга мөмкин име. Монда яшь үзенчәлекләрдән чыгып караса, инде 47 яшь. Әлбәттә 47 яшь ул инде без әйтәбез, кешенең яшь уртасыннан узган яше. Ул инде гомер уртасыннан узган, яисә гомер уртасына
узган дип әйтәбез инде без аны 47 яшьтә. Һәм инде монда әлбәттә ниндидер дөньяны күзаллау үзгәрә. Ниндидер яңа принциплар барлыкка килергә мөмкин. Һәм инде менә шушының нигезендә дә көнләшү туырга мөмкин, әлеге дә баягы курку хисенә нигезләнеп туырга мөмкин. Мин инде хәзер бик яшь түгел дип уйларга мөмкин, мәсәлән, иратыймы. Мин инде хәзер кемне генә карата алырмын икән инде. Ә менә минем хатыным әле 47 яшь булуына карамастан, Чәчәк кебек. Бөтенләй елмаеп, бәлки ул ясанып йөреп китәдер эшкә. Монда инде әлбәттә тышкы кыяфәттән чыгып та, шушы кешенең үзара мөнәсәбәтләреннән чыгып та булырга мөмкин шундый көнләшү. Без аның нечкәлекләрен әгәр дә менә шундый көнләшү, аның бер карада нигезе дә юк, көнләшергә ул бит. Аның нигезе һәрвакыт бар. Ул ләкин мәсәлән, ул аның куркулары, ничек дип әйтик инде, бу хатын башка ират өчен бизәнеп бармый. Ул хатын-кыз коллективында эшли, ягъни сәбәпләр юк дип әйтик. Аның нигезе бар аның үзе өчен. Ләкин менә бу хатын-кыз сәбәп бирми аңа көнләшергә. Нәтиҗәдә ул аның бу көнләшүнең корбаны шушы хатын-кыз булып чыга бит инде. Беләсеңме, әлбәттә, мин һәрвакыт әйтәм, инде утырып сөйләшергә кирәк, карарга кирәк. Нәрсә өчен шушы гаиләгә менә бу көнләшү кирәк? Кай вакытта көнләшү ул вторичная выгода дип әйтәбез. Яисә татарчасы ничек була инде аның? Икенчел файда. Мин гаиләдәге төп булган проблеманы караганчы, барлаганчы, шул төп проблеманы шишкәнче көнләшү ягына тиз генә чыгам да, менә көнләшәм әле мин хәзер. Аңлашла, менә шундыйрак әйбер. Ягъни мин гаиләдәге мөнәсәбәтләрнең нигезендә яткан ниндидер конфликтлы ситуацияны шишмичә, үземә яңа бер көнләшү дигән әйбер уйлап табам да. Әлбәттә, буны кеше аңлы рәвештә эшләми, психика шулай эшли аныймы, көнләшүне уйлап табам да, менә көнләшә башлыйм әле хатынымны һәрвакыт. Яисә иремнеме, кемне генә булмасын. Һәм мин бүтән энергиямны шушы бүтән булган үземнең мөнәсәбәтләремне көнләшүгә таба, һәрвакытта да бирәм. Мин иртә дә көнләшәм, кич тә көнләшәм. Яхшы бит. Ни өчен шулай яшәмәскә? Мин төп булган проблеманы шишмим, бу вакытта читкә китәм, һәм бу психиканың үзенә күрә саклану чарасы, защитная функция дип әйтәм мин. Саклану функциясе психика чыннан да шул рәвешле үз-үзен саклый. Ә инде төптән карасак, менә шундый фикер бар име, көнләшү, дөресен генә әйткәндә, гаиләдән яисә мөнәсәбәтләрдән, гаилә кормаган булсалар, башка партнерны этеп чыгару дип әйтер идем мин аны. Чөнки әгәр дә мин чыннан да менә шир кебегрәгеме бик каты көнләшәм икән, мин ничек тә шушы мөнәсәбәтләрдән партнерны этеп чыгармакчы булам. Ләкин мин аны турыдан-туры әйтәм, менә шундый рәвешле итеп шушы эшне башкарам. Әлбәттә, моны кешегә менә шулай дип аңлатып күрсәтсәң, юк, син нәрсә, мин бит сине яратам, мин сине шуңа күрә көнләшәм дип әйтергә мөмкин. Ләкин аның төптә, нигездә яткан сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Син дөрес әйтеп киттең. Син әйтәсең, бәлки аның элек кемдер шулай ташлап киткәндер име, бәлки инде ул мондый хәл белән очрашкан булгандыр. Ул бит әле мөнәсәбәтләрдә генә түгел, ул аның бала вакытта шулай булырга мөмкин. Мәсәлән, ул үзе бала булган вакытта әти-әни гаиләсендә әти ташлап киткән булырга мөмкин. Һәм ул бала чакта булган травмалар дип әйтәбез име, бала вакытта булган вакыйгалар, алар әлбәттә без үскәч тә безгә йогынты ясый. Ә менә 47 яшькә хәтле торганнар алар, ничектер 47 яшькә хәтле тору, ул бит менә балалар бар, инде торыр җирләре бардыр, финанс як ничектер стабильләшкән инде тулысынча. Һәм миңа калса, монда инде балалар чыгып киткән. То есть менә бездә шундый әйбер бар, синдром опустевшего гнезда, бушап калган оя синдромы дип әйтер идем. Бәлки нәкъ менә шушы чорга килеп кергәндер бу гаилә. Ну, күп очракта бу синдромнан хатын-кызлар интегә дип әйткәндә, хатын-кыз бәлки мәсәлән киресенчә интекмәгәндә, менә ул тулысынча үзен эшкә багышлагандыр. Ә монда ире бер көнне уянганда, кара әле минем хатын, элек мондый түгел инде син, гел балалар янында гына йөридер. Ә хәзер ни өчен әле менә син шулай итеп матур итеп бизәнеп, киенеп йөри башладың? Кая әле мин сине көнләшеп алыйм әле дип. Шулай да булырга мөмкин. Ягъни монда бу ситуацияны менә бөтен нечкәлекләрен белмәгәч безгә әйтүе авыр. Сәбәпләрен әйтә алмыйбыз. Ләкин менә көнләшүнең тагын бер сәбәбе бар бит әле. Халыкта шулай дип әйтәләр. Көнләшә башлаган икән, димәк, читтә үзенең кешесе бар диләр. Шуңа күрә, менә үзе шулай булганга күрә, икенче кеше дә шундый дип уйлап көнләшә башлый дип. Бу сүзләрдә хаклык бармы, юкмы? Беләсеңме,
Безнең халык кызык инде ул нәрсә генә уйлап чыгармыйлар да нәрсә генә әйтмиләр. Әлбәттә булырга мөмкин. Ләкин әгәр дә аның читтә кешесе бар икән, аның күп кенә көче, энергиясе, акчасы һәм башкасы шул читкә китә бит инде. Миңа калса андый кешенең үз гаиләсендә нинди дә булса фаразлар кылырга, нинди дә булса көнләшү турында сүзләр алып барга гомумән вакыты да калмый торгандыр. Ләкин ир-атлар алар бик кызык халык. Алар булдыралар инде бөтенесен дә име. Дөрес. Өлгөргә теләсәләр өлгерәләр. Тегендә дә җитешәләр, монда да җитешәләр. Әлбәттә алай да булырга мөмкин. Ләкин бу инде ниндидер шушы көнләшүнең нәкъ менә күз алдында өстә генә ята торган билгеләре, аның сәбәпләре әлбәттә тирәндәрәк дип әйтергә мин. Һәм инде бу инде кеше сүзендә булган ничектер беренче күрешкә күренә торган әйберләр генә. Инде гаилә проблемасын тулысынча шишәсебез килә икән, гаиләдәге мөнәсәбәтләрне барлыйсыбыз килә икән, без әлбәттә төпкәрәк төшәргә тиеш һәм карарга тиеш анда сәбәпләр нинди микән. Мин беләсеңме, нәкъ менә патологик көнләшү булган вакытта әлбәттә психологка барырга киңәш итәр идем. Һәм монда ике якта эшләргә тиеш шушы проблема белән. Хатын гына барып сөйли алмый, менә минем шундый әле нәрсә дип име. Алар икесе дә үзара фикергә килеп, бер сүзгә килеп барсалар, әлбәттә яхшы булыр иде. Менә тагын бер сорау шушы көнләшүгә кагылышлы. Бу корбан дип әйтик инде, көнләшү корбаны. Ул көнләшүченең сүзен тыңларга тиешме? Менә мәсәлән, ул бит инде үзенең ниндидер таләпләрен куя башлый. Тегеләй әйтмә, былай әйтмә. Һәм менә монда каршы килергәме, буйсыныргамы? Чөнки ничектер бит инде син бу хәлдән чыгарга телисең. Менә нишләргә бу очракта? Монда инде шәхси шикләр турында әйтмичә булмый. Безнең яраткан темабыз гомумән бүгенге заман кешесе өчен бик актуаль тема. Минем шәхси шикләрем нинди? Мин шәхси шикләрне ничек билгеләдем үзем өчен? Мин аның сүзен тыңлыйммы, тыңламыйммы? Ул кушканны эшлимме, эшләмимме? Монда һәр кеше улы, һәр кешенең үз позициясе бар һәм ул үзе моны шәхсән хәл итәргә тиеш. Мин белмим, алар ничек сөйләшкәннәрдер өйләнешкән вакытта. Бәлки алар 20 ел элек өйләнешкәндә бер төрле булгандыр. Хәзер алар менә утырып туктале, бу безгә туры килми, менә хәзер башкача сөйләшәбез дип башка кагыйдәләр уйлап чыгарганнардыр үзләре өчен. Монда инде аерым бер ситуациядә аерым итеп карала. Ничек сорыйм? Чөнки бу беренче тапкыр гына язу түгел, көнләшү турында шактый язалар. Һәм комментарийларда шундый фикерләр языла, ишетелә, яңгыр дип әйтик соң инде. Син сәбәп бирмә. Син алай бизәнеп йөрмә, син киенеп йөрмә, син менә гомумән ничектер тормышта гади генә булган әйберләрне шикләргә киңәш итәләр. Һәм бу рәвешле, димәк, син шушы көнче кешегә аның уйны уйный башлыйсың булып чыга. Әгәр дә син манипуляция дип әйтер идем, кай вакытта көнләшү аркылы башка кеше белән манипулировать әйтергә мөмкин. Башка кешене үз мәнфәгатьләрендә куллану, аңа үз кушканыңны гына эшләтү дә мөмкин. Ләкин бу бер дә матур күренеш түгел. Миңа калса бу төп асыл гаилә нигезендә ятырга тиешле мөнәсәбәтләрне берничек тә бизәми һәм гомумән бу мөнәсәбәтләр дип әйтмәс идем мин моны. Монда инде карарга кирәк. Әлбәттә, мин үземне шушы мөнәсәбәтләрдә кем итеп күрәм? Мин шушы мөнәсәбәтләрдә үземнең иремә яки хатыныма тигез хукуклы дәрәҗәдә карыйммы? Яисә мин аны ничектер кимсетеп, ничектер үземнең билгеләгән кагыйдәләр эчендә яшәтергә тырышаммы? Һәм инде хатын моңа ризамы, юкмы, алар әлбәттә үзләре килешенәләр. Ләкин мин менә син әйтеп киттең, син аны сәбәп бирмә көнләшергә, матур итеп киенеп йөрмә, бизәнеп йөрмә. Мин гомумән мондай әйберне аңламыйм. Чөнки әгәр дә кешеләр бер-берсен яраталар икән, әгәр дә аларның мөнәсәбәтләре бар икән, хөрмәт итү бар икән, бер кеше икенче кешене берничек тә шикли алмый. Ул аңа киресенчә сөенергә тиеш. Кара әле, минем тормыш иптәшем ничек матур итеп киенеп йөри, әле ул һаман да яшь булып күренә. Мәсәлән, аның үзенең ниндидер кызыксынулары бар, ул эштә генә түгел, ниндидер башка җирләргә йөри, хатын-кыз клублары бар бит инде хәзер бик күп име. Миңа калса, үзендә ышаныч тоймаган кеше, неуверенный дип әйтәбез. Үз-үзенә ышанмаган кеше шулай эшләргә мөмкин. Әгәр дә инде ир-ат үз-үзенә ышана икән, үзен аякта тигез басып торам дип хис итә икән, ул бер качан да үз
үзенең янындагы булган хатын кызга алай дип әйтмәячәк. Ул бер качан да аның үсешенә каршы килмәячәк, аның матур кыяфәтле булып йөрүенә каршы килмәячәк. Әгәр дә ул үзенә ышанган икән. Мен калсам, монда ышаныч мәсьәләсе дә бар, үз-үзеңә ышану. Ике кешедә дә булырга мөмкин, хатын кызда да, иратта да. Минем үземә ышануым бераз гына какшаган икән, мин үземне не уверенный булайын дип. Үз-үземә ышанмыйм икән, мин үземнең партнерыма шундый мөнәсәбәттә булырга мөмкин. Көнләшүнең нигезендә шул да булырга мөмкин. Күп очракта бәлки шулай була торгандыр да. Һәм инде менә, димәк, монда шул ачыктан-ачык сөйләшү шишелеш булырга мөмкин инде бу. Сөйләшергә кирәк һәм ирдән сорарга кирәк. Ул үзендә көнләшү чирен туямы соң, юкмы? Бәлки ул туймый торгандыр. Бәлки ул рәхәтләнеп йөри торгандыр. Алай да булырга мөмкин. Монда бит менә безгә күбрәк хатын-кыз яза инде, әлбәттә, проблеманы күреп, белеп, сөйләшергә кирәк. Сөйләшергә кирәк, ачыкларга кирәк. Көнләшү бит ул була гадәти көнләшү һәм менә син әйтеп киткәнчә патологик көнләшү була. Менә ачыкларга кирәк, бу көнләшүнең кайсы микән? Ни дәрәҗәдә микән ул көнләшү? Һәм бу көнләшүнең гаиләдәге мөнәсәбәтләргә йогынтысы никадәр зур икән? Әгәр дә ул чыннан да зур икән, икесен дә эштән дип әйтик. Ул чыннан да зур икән. Ул сезнең мөнәсәбәтләргә комачаулый, балалар белән аралашуда комачаулый. Ул финанс хәлгә дә комачауларга мөмкин битеме, финанс мәсьәләсендә дә чагылырга мөмкин. Әгәр дә чагыла икән, әлбәттә, Әлбәттә, тулы тормыш белән яшәү мөмкинлеге монда юк дәрәҗәсендә. Әгәр дә сине күрүләр икән, син инде бара алмыйсың, анда әти-әнигә дә кайта алмыйсың хәтта. Чөнки алай да булырга мөмкин. Ул менә чыннан да бик каты көнләшү берсеннән берсе барлыкка килгән төрле процессларны аннары кабызып җибәрергә мөмкин. Менә ул бик каты көнләшә, син тиешле җиргә бармадың, син үз-үзеңә ышанышың төшәргә мөмкин, яисә синең дусларың кимергә мөмкин, син һәрвакыт аралашкан әти-әнең белән дә хәтта мөнәсәбәтләр бозылырга мөмкин. Алар белән мөнәсәбәтләр бозыла икән, бу башка проблеманы китереп чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә бик зур рәхмәт шулай язган өчен. Әлбәттә, моны вакытында күреп, вакытында тоеп алып, икәү бергә хәл итәргә. Гаилә һәрвакыт система һәм гаиләдә бер генә кеше хәл итә алмый беркайчан да. Икәү бергә утырып сөйләшергә кирәк. Дуслар, әгәр дә сез шушы проблема белән юлыккансыз икән, чыгу юлларын беләсез икән, комментарийларга рәхим итеп яза аласыз үз киңәшләрегезне. Алар шулай файдалы булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт, бик зур.